Сәрмісіз, хөрмәтле тамашачылар. Біз бүгін күрнекле татар хатын-кызлары, атаклы шәхесләр турындагы циклдан беренче тапшыруыбызны башлыйбыз. Һәм без бүген аны татар дөньясында гына түгел, бөтен мөселман дөньясында беренче тапкыр сәхнәгә чыккан гади татар кызы Сәхибҗамал Гыйззәтуллина Волжскайга багышлыйбыз. Күр, ничек кояш чыкса җиһанга нур тула, бар күңелләр нурланадыр чыкса Гыйззәтуллина. Бу икәүгә Тәңре биргән бер тигез зур мәртәбә. Берсе уйный күк йөзендә, берсе уйный сәхнәдә. Бу безнең даһи шагыйребез Габдулла Тукайның беренче артисткабызга багышлап язган шигыре. Әйе, туры һәм дә гадел сүзле Тукай мәхияләргә бик юмарт булмаган. Әмма ул Сәхибҗамалга менә шундый матур юллар багышлаган, аның уенын кояш белән тиңләгән. Чынлап та, Сәхибҗамал Гыйззәтуллина Волжская 20-нчы гасырның башында әле яңа туып килгән театрга барып карау гына да гаип саналган вакытта ул җөрьәт итеп, кыюлыгы, батырлыгы белән һәм мөгаен Аллаһ Тәгаләдән табигатьтән бирелгән тиңсез таланты белән шушы адымны эшләгән. Мин хәтта бүгенге көндә мондый батырлыкка, кыюлыкка, мондый адымга тәңгәл килерлек гамәлне әйтә дә алмас идем. Сәхибҗамал Гыйззәтуллина Волжскаяның үз сүзләре белән әйткәндә, бүгенге артистларга җәннәт, ә безгә тәмугта эшләргә туры килде ди үзенең истәлекләрендә. Габдулла Тукай шундый матур шигырь язган булса да, Сәхибҗамал Гыйззәтуллина Волжскаяның тормыш юлы әлбәттә гөлләрдән, чәчәкләрдән, даннан, мактаудан гына тормаган. Хәтта алкышлар да әле башта сирәк булгандыр. Чөнки хатын-кызның, татар кызының сәхнәгә менеп, ниндидер хәтта мәхәббәт сәхнәләрендә ир-ат белән кочакланышып торулары ул чорда бөтен дин әһелләрендә шаккаттырган. Ул байларны мыскыллаган төсле тоелган. Аның тормышында янаулар, артыннан таш атып калулар да, хәтта үтерергә теләүләр дә булган. Ләкин безнең бәхеткә, татар театрының бәхетенә, шушы сәнгать хакынадыр ул исән-сау үзенең иҗатын дәвам иткән. Бу урында шундай дип китәсе килә. Татар театры бит ул рус театрынан аермалы буларак, менә шушындый фидакарь, талантлы яшьләрнең үзләренең фидакарьлыгы белән, аларның теләве белән барлыкка килгән. 18-нчы гасырның урталарында, 1750 елларда рус театрының оешуы турында Елизавета Петровна үзе императрица указ биргән бит. Һәм аларның бинасы да булган, аларның ул чактагы әйтү белән әйтсәк, жалованиесе да булган, аларга бөтен мөмкинлек тудырылган. Безнең беренче буын артистларыбыз, сөярлеләр, алар акчасыз, үз киемнәрен, үз әйберләрен сатып та декорация алып, һәм төрле каршылыкларга очрап, бик авырлык белән ачлы-туклы менә шушы татар театрын күтәреп җибәргәннәр. Рәхмәт аларга, без һаман да баш иябез. Сәхибҗамал Гыйззәтуллина Волжская, ул үзе Казанда туган. Гази Кашшаф дигән язучыбызның аның турында язган беренче артистка дигән китабы бар. Алар ул чакта күрешкәннәр, сөйләшкәннәр, ләкин шуны онытмаска кирәк, ул совет чоры. Ул вакытта дин турында бер нинди сүз дә әйтергә дә ярамаган. Шуңа күрә без Сәхибҗамал Гыйззәтуллинаның чынлап та нинди нәселдән, нинди гаиләдән чыкканлыгын аның шул вакытта әйткән
сүзләреннән генә чыгып бәян итә алабыз. Миңа калса, бу затлы, айрым үзенә күрә бер зыялы, аристократ кыяфәтле, кечкенәдән, сабый вакыттан ничектер сәнгать белән дә кызыксынган, татарчасында, русчасында камил белгән кыз, мөгаен әйтеп бетермәгәндер. Мөгаен анда мырза каны да бардыр дип уйлыйм. Былай ул үзенең әтисен тимер юл хезмәткәре дип әйтә. Казанда туа, күп балалы гаилә, 12 бала була. Әнисе ниндидер бер заводта эшли, 45 яшендә инде вафат була авырып. Шул вакытларда аны бераз тамак гаиләдә ашаучы, тамак кимерәк булыр дигән кебек бер байларга асрау итеп тә бирәләр. Истәлекләрендә Сәхибҗамал Гыйззәтуллина бу турыда бик тирәннән яза. Анда бик кимсетәләр, мыскыл итәләр. Ахырда ул качып диярлек үзенең йортына кайта. Шул вакытларда күршеләрендәге кызлар белән, алар бераз алдынгырак фикерле булганнар күрәсең. Алар рус театрына да йөри башлыйлар, ниндидер кичәләргә бара башлыйлар. Япь-яшь кенә егет булган Фатих Әмирхан аларга килеп йөри торган була шушы күршеләренә. Һәм мөгаен аның тәэсирендә дә менә шулай ничектер татарның мәгърифәте, мәдәни тормышы белән танышу башланган. Ул хәтта рус кызлары белән биергә өйрәнергә бер рус ханымына дәресләргә дә йөри. Ярты еллап биергә өйрәнә һәм соңыннан бу аңа сәхнәләрдә аның да шушы бии белүе, пластикасы, матур хәрәкәтләнә белүе бик кирәк булып чыга. Шулай итеп, көннәрдән бер көнне 1907 елда Казанга Ильяс Кудашев Ашказарский исемендәге әле яңа гына төзелгән татар театр труппасы, мөселман труппасы дип йөртәләр, килеп спектакль күрсәтә. Фатих Әмирхан менә шушы кызлар белән бергәләп, Фатих Әмирхан белән Сәхибҗамал Гыйззәтуллина Волжскаяда баралар тамаша карарга, спектакль карарга. Бу вакытта инде рус театрында спектакльләр күргән Сәхибҗамалга спектакльдә хатын-кыз рольләрен ирләр башкаруы һич тә ошамый. Ул хәтта соңыннан җитәкче Ильяс Кудашев Ашказарский янына килә. Бу нигә алай? Нигә сездә ирләр башкара хатын-кыз рольләрен дип сорый. Ильяс әфәнде аңа җавабында менә сезнең кебек кыю, батыр татар кызлары безгә ярдәмгә килсә, бу алай булмас иде ди. Һәм аны труппага керергә үгетли. Күпмедер вакыттан уйланганнан соң, өйдәгеләр белән бераз бәхәсләшкәннән соң, шушы адымга риза булып, үзенең иптәш кызы белән Сәйяр труппасына, әле ул вакытта Сәйяр дип аталмый, шушы труппага ул Түбән Новгород шәһәренә килә. Аңа шундук рольләр бирәләр, бер спектакльдә берничә роль. Шуннан соң бу труппага Габдулла Кариев килеп керә һәм аның җитәкчелегендә Сәйяр исеме белән, бу исемне дә Габдулла Тукай бирә бу труппага. 18 елга кадәр Сәйяр труппасы эшли. Ләкин 12 елда Сәхибҗамал Гыйззәтуллина Волжская тарафыннан тагын да бер кыю адым атлана. Ул Уфага барып, икенче бер профессиональ труппа төзи. Нур исемендә. Үзе аның җитәкчесе була, үзе аның режиссеры да була, үзе уйный да. Шулай итеп, бу труппада 18 елга кадәр ил буйлап сәяхәт итә, халкыбызга мәгърифәт нурлары чәчә. Менә шушындый татарның батыр кызы 1917 елдан башлап татар театрының юнәлеше үзгәрә. Бик Октябрь социалистик революциясы була һәм бик күп үзгәрешләр барлыкка килә. Гражданнар сугыш вакытында Сәхибҗамал Гыйззәтуллина Волжская фронт бригадалары дип аталган шундый төркемнәрдә шулай ук спектакльләр күрсәтеп, үзләренең мәдәни хезмәтен башкарып киләләр. Аннан соң ул Ижау шәһәренә килеп урнаша. Аның сәламәтлеге какшаган була. Бик авыр 10 ел үзенекен итә. Ул үзенең
тавышын диярлек югалта һәм Ижау шәһәрендә торып кала. Үзешчән сәнгать түгәрәкләрен җитәкли, барыбер дә театрдан, сәхнәдән китми, үзенең булган тәҗрибәсен, талантын шулай куллана. Соңрак инде 60-нчы еллардан соң, төгәл итеп әйтсәк, 64-нчы елда ул Казанга кайта. Менә шушы чоры инде аның бераз фаҗигале, кызганычка каршы. Бәлки аңа игътибар җитмәгәндер, яки дәүләт тарафыннан, яки театр тарафыннан. Аның турында сөйләүләр җитмәгәндер. Чөнки ул елларда, әле мин мәктәптә укыган елларда да без театр сәнгатендә башлап биргән шушы артистларыбызны дәрес программаларында үтмәйдек. Әле бүгенге көндә шөкер безнең мәктәп балалары бу исемнәрне белә. Волжскаяның беренче артистка икәнен дә, Сәяр труппасында. Ә менә ул чакта ул игътибарсыз бер үзе калып, сәламәтлеген югалтып һәм картлар йортына эләгә. Аннан соң инде аны Чистайдагы шушы йортка илтәләр һәм шунда авыр хәлдә ул вафат була. Күпмедер вакыттан соң театр эшлеклеләре белән берлектә, мәдәният министрлыгы белән берлектә аның каберен Казанга, татар зиратына Габдулла Тукай белән бер урынгарак җирлиләр. Гомер буе Габдулла Тукай, Габдулла Кариев кебек мәшһүр улыбызны татар халкының уллары белән дус булган, фикердәш булган Сәхибҗамал Гыйззәтуллина, Габдулла Тукай, Габдулла Кариев янында мәңгелек урынын, мәңгелек йортын таба. Сәхибҗамал Гыйззәтуллина Волжскаяның туган елдан кайбер чыганакларда 1892 диләр, кайберсендә 1885 диләр, һәм аның сәхнәгә килү чоры мөгаен 15 яшьләрдә булгандыр. Әмма хәтта анысы да мөһим түгел. Без мондый күренекле, зур, атаклы шәхесләребезне һәр вакыт искә алып торырга тиеш. Әле хәтта аңа ак мәрмәрләрдән һәйкәл куярга тиешбез. Сау булыгыз хәзергә.